Эфирда гимназия яңалыклары. Бүген сезнең белән мин, Динара Кубаева булам. Гимназия директоры Артур Кәрим улы Галиәхмәтов 11-15 апрель көннәрендә Собада узган 21 гасырда методик лидерлык исеме астындагы өстенлек мәктәбе курсларында булып кайтты. Ел укытучысы 2014 республика табытына. Анда гимназиядан яклап инглиз теле укытучысы Гарипов Рамин Марат улы чыгыш ясады. Рамин Маратович, сез күптән түгел генә ел укытучысы 2014 бәйгесенең республика этабында җиңүчеләрдән аз гына калышып 4нче урынны яулап кайттыгыз. Мондый бәйгедә шундый зур нәтиҗәләргә ирешеп кайтканыгыз бар идеме? Һәм кайда үтте бу финал? Нинди тәэсирләр калдырды сездә? Исем Мәйзилә, күптән түгел шул Казанга барып кайттым. Анда безнең ел укытучы 2014 республиканың финалы узды. Шуннан да мин лауреат булдым, ягъни ул үзенчә 4нче урын алдым булып санала. Аның шәһәтле минем шундый зур конкурсларда катнашканым юк. Бу конкурс минем иң беренче тапкыр шундый булды зур конкурсларда. Анда безнең 15 укытучы җыелган бөтен республикабызда һәм ул безнең Казан шәһәренең 39нчы мәктәбендә булды. Бу мәктәп инде иң көчле мәктәпләрдән берсе дип санала. Һәм шуннан да әйтәсем килә, анда бөтен дә укытучыларны көчле һәм җиңүгә лаеклы дип аларга табамын. Һәм шуннан да үземә 4нче урын алган өчен мин шатмын. Менә бу бәйгесендә безнең 3 этап булды. Иң беренче этап без мастер-классны күрсәттек. Анда һәрбер укытучы үзенең тәҗрибәсе турында сөйләгән, мәсәлән, нинди технологияларны куллана, нинди методикаларны куллана. Һәм икенче этап ул безнең булды дәрес күрсәтү. Һәм иң соңгы этап безнең ул министр белән очрашу булды. Һәм бу очрашуда министр безгә сорауларны бирде. Без дә бу сорауларга җавап биреп, министрга үзебезнең тәкъдимнәребезне Гимназия интернат делегациясы Казанда урнашкан 19-нчы гимназия һәм IT-лицей эшчәнлеге белән танышып кайтты. Апрель башында Казан шәһәрендә сәләтле балалар өчен инновацион белем бирү оешмалары челтәрен үстерү буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр комитеты һәм мәгариф өлкәсендә дәүләт проектларын һәм программаларын гамәлгә ашыру тикшереп тору буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы комиссиясенең берләштерелгән утырышы уза. Утырыш чараларында КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белән берлектә Алтанышны гуманитар гимназия интернаты һәм Собаның сәләтле балалар белән эшләүче мәктәбе катнашында онлайн конференция үтте. 29 марттан 4 апрельгә кадәр тарих буенча Бөтен Россия фән олимпиадасының финалы табып үтте. Анда гимназия интернатының 10нчы сыйныф укучысы Шайхин Айдар уңышлы чыгыш ясап кайтты. Айдар күптән түгел тарих буенча Бөтен Россия фән олимпиадасында җиңү яулап лауреат исеменә лаек булды. Шу дәрәҗәле җиңү белән котлыйбыз сине. Ул кайда узды һәм нинди фикерләр белән кайтасың? Котлауларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әлеге олимпиада тарих фәне буенча Бөтен Россия мәктәп укучыларының олимпиадасы Смоленск шәһәрендә уздырылды. Инде бу олимпиада тарих фәнен өйрәнүчеләр өчен бик зур сынау булды. Монда инде барлык белемне күрсәтергә, бик тә шундый экстремаль булган ситуациyaдан чыга алу уның көтелә кирәк иде. Инде барлык сынауларны яхшы гына узды дип исәплим. Инде Аллаһка шөкер, укытучыларның сабырлык нәтиҗәсендә, Миләүшә Максумовның ярдәм нәтиҗәсендә, инде мәктәп җитәкчелегендә хуплавы ярдәм нәтиҗәсендә инде Аллаһка шөкер яхшы җиңүгә ирештем. Шушы җиңү гимназия тарихында беренче генә җиңү булмас дип уйлыйм. Инде иншалла киләчәктә мондый җиңүләр, мондый зур уңышлар булыр дип ышанам. Рәхмәт Айдар. 16 апрель көнне гимназия базасында заочтар семинары үтте. Иң элек алар укучыларның эшчәнлеге белән кызыксындылар. 3D принтер, шигү машинасы һәм Ак җилкән газетасы белән таныштылар. Һәм бездә Җиһан телестудиясендә кунакта булдылар. 9 апрель көнне узган баскетбол буенча район беренчелегенең финал ярышларында гимназия интернат кызлар командасы 2нче урын, егетләр командасы 3нче урын яуладылар. 16 апрель көнне Яшьлек милли мәдәни үзәгендә 5-тән 12 яшькә кадәр кызлар катнашында Минимис 2014 бәйгесе үтте.
Гимназияның 6-нчы сыйныф укучысы Алсу Рашитова да башка кызлар белән бергә гүзәллектә, матурлыкта, сәләттә үз көчен сынады. Тамашачы һәм жюри күңелен үзенең нәфислеге һәм гадилеге белән яулап, Алсу диплом һәм баллы күчтәнеч белән бүләкләнде. Эй авыл, сине шәһәрдән бер калган белән хуш. Бер кеше йөрде урамдан, нәфис һәм бик Иҗтимагый мәдәни тормышта билгеле бер йолалар үткәрү, гореф-гадәтләр тоту һәм бәйрәмнәр үткәрү барлык халыкларга да хас булган гомуми күренеш бу. Уеннар милләтнең бай рухи хәзинәсе. Яшәр уеннары тормыш-көнкүреш кеше яшәеше белән тыгыз бәйләнгән һәм татар халкының календарь һәм көнкүреш йолалары халык уеннары белән үрелеп баралар. 11 апрель көнне гимназия-интернат базасында үткәрелгән чарабызның да төп максаты булып татар халкының тормышында бәйрәмнәрнең һәм уеннарның үзенчәлекле урын алып торуын, аларның тулы классификациясе, халыкның хезмәте, көнкүреше, күңел ачу традицияләре белән тыгыз бәйләнгән булуын ачыклау, аерым мисаллар белән дәлилләп торды. Уйнаган уеннар бик кызыклы булды һәм анда катнашучылар саны да уен саен күбәеп барды. Шуның белән безнең гимназия яңалыклары тәмам. Сау булыгыз.